Ан Габдиллах ибн Амр. Габдиллах ибн Амр хәбәр итә, Ган Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям кал, бер вакыт Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, Сәләсәтун ла янзуруллаху илейхим яумал кыяма. Өч кешегә, өч төркем кешегә кыямәт көнендә Аллаһ субханаху ва тааля борылып та карамаячак. Борылып та карамаячак. Кемнәр алар? Беренчесе әл-гаку ли валидейхи. Беренче төркем кеше ул әти-әнинең әти-әнинең әмеренә буйсынмаучы. Тыңлаусыз, әти-әнисен савынга сукмаучы, санга сукмаучы, гомумән әти-әнигә игелек күрсәтмәүче. Чөнки бу зур гөнаһларның иң авыры, бу ислам диненә каршы килә, чөнки ислам дине безне әти-әнигә игелек күрсәтергә чакыра. Икенче төркем кеше э, мудмину әл-хамр. Хамыр эчүче, ягъни даими рәвештә исерткеч эчемлекләр эчүче. Һәм бу да бик кабахәт гамәл, һәм зур гөнаһларның берсе. Һәм инде бу дөньяда тәүбә итеп, һәм бу, бу, бу гамәлен калдырмыйча үлеп китсә, Аллаһ аңа мондый кешегә карамаячак та. Һәм ул утка кереп, анда Аллаһ теләгән вакытка кадәр калачак. Монысы булды икенче төркем кеше. Өченче төркем кеше әл-мәннану гатаа. Һәр даим үзенең биргән нәрсәсе белән битәрләп торучы, ягъни садака биргәнме ул, берәр кешегә бүләк биргәнме, шуны гел исенә төшереп, шуны битәрләп торучы кешегә Аллаһ Субхану Тәгалә кыямәт көнендә борылып та карамаячак. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итте: "Ва саласату ла ядхулунал җанна". Һәм өч кеше диде җәннәткә кермәячәк. Җәннәткә кермәячәк. Җәннәткә кермәячәк бу сүзләрнең мәгънәсе, ягъни башта ук җәннәткә керүчеләр белән кермәячәк. Менә кыямәт көне булгач, иң беренче җәннәткә кергән кешеләр белән кермәячәк. Әгәр дә инде һәм инде утка эләккәннән соң, бу кешеләр утка эләккәннән соңдыр, күпмедер вакыттан соң гына шушы уттан чыгачаклар. Һәм кызганычка каршы күп кеше бүген үзен тынычландыра шушындый хәдисләр белән. Ягъни әйтә, мин бит мәңгелек утка кермәячәкмен ди. Күпмедер утта янганнан соң шуннан чыгып бер мине Аллаһ чыгарачак. Менә бүген бармагыңны бер секундка гына утка куеп кара. Бармагыңны бер секундка гына утка куеп кара, түзә аласыңмы? Аллаһ субханаху ва тааля Коръәндә әйтә: "Фама асбарахум галаннар". Сез бу утка түзә алмаячаксыз, ди. Сез бу утка түзә алмаячаксыз, ди. Шуңа күрә утка керүдән сакланырга кирәк. Аллаһ субхана тәгалә сакласын безне барыбыздан утка эләгүдә, тәнебезнең нинди генә булса да өлешен утка эләгүдән. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, өч кеше җәннәткә кермәячәк. Кемнәр алар? Әл-аку ливалидәйхи. Тагын кабатлап әйтте пәйгамбәребез, әти-әнинең әмереннән чыккан кеше, әти-әнигә буйсынмаган тыңлаусыз кеше, әти-әнигә игелек күрсәтмәгән кеше. Һәм инде пәйгамбәребез буны бу гөнаһны кабатлый, чөнки бу бик зур гөнаһ. Бик зур гөнаһ, зур гөнаһларның иң зурларының берсе. Әти-әнигә игелек күрсәтергә кирәк. Икенчесе, вәддәюс. Вәддәюс көнчелек күрсәтмәүче. Көнчелек күрсәтмәүче. Ягъни аның хатыны, кызлары урамга чит ирләр янына шәрә килеш, ягъни шәрә килеш дигәндә шәригать шәригать кушканча киенмичә, бизәнеп чыгалар. Чит ирләр янында йөриләр. Бу чит ирләр аларга карыйлар, кызыгалар, алар белән сөйләшәләр. Ә ул көнләшми. Ул моны тыймый үзенең хатыннарына, үзенең хатынына, үзенең балаларына. Я инде өенә башка чит ирләр керә. Хатыннары белән сөйләшә, балалар белән, кыз балалар белән сөйләшә. Ул моны тыймый. Мондый кеше пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, җәннәткә кермәячәк. Ярар ансы, бүгенге көндә безнең арада киң таралган ир кеше үзенең хатынын бизәп, киендереп, ягъни киендереп дигәндә шәрә э, тәне күренә торган киемнәр киендереп, үзе белән башка җиргә бара бизәндереп. Башка ирләр аның хатынына кызыгып карасыннар өчен, ул шуннан ләззәт ала үзенә. Нинди кабахәт гамәл бу? Нинди җүләрлек бу? Ничек инде син шуннан ләззәт аласың? Башка ирләр синең хатыныңа кызыгып караганда, башка ирләр күзләре белән синең хатыныңны чишендергәндә, ничек инде син шуның белән ләззәтләнәсең? Ничек син хатының бизәнеп, чишенеп урамга чыкканда, ничек синең йөрәгең шуңа түзә? Ничек син моны рөхсәт итәсең? Һәм я инде үзеңнең кызларыңа. Һәм инде мондый кеше Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, җәннәткә кермәячәк. Һәм инде ахыргысы ар-раҗулә, ар-раҗулә. Ар-раҗулә бу ир атка, ир атка охшарга тырышкан хатын-кыз. Ир атка, ягъни ир кешегә охшарга тырышкан хатын-кыз җәннәткә кермәячәк. Ягъни ул ирләр кебек киенә, ирләр кебек сөйләшә, ирләр кебек йөри. Икенче бер хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, ирләргә охшаган, тырышкан, ягъни киресенчә. Икенче бер хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ләгънәт кылды бу кешеләргә. Кемнәргә? Ир кешегә охшаган, охшарга тырышкан хатын-кызга һәм хатын-кызларга охшарга тырышкан ир кешегә. Боларга ләгънәт кылды пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Карагыз сез бүгенге көндә нинди тамаша. Бигрәк тә зур шәһәрләргә барсаң, хатын-кызны ирдән аерып булмый, ир кешене хатын-кыздан аерып булмый. Хатын-кызлар, бигрәк тә олы яшьтәге хатын-кызлар чалбар киеп, ниндидер өсләренә спецовка шикелле күлмәкләр киеп, чәчләрен кыскартып, әгәр дә арттан карасаң, аны аерып та алмый, ир кешеме ул, хатын-кыз кешеме ул, сөйләшә башлаганчы. Болай ярамый. Әгәр дә без бераз бер 30-40 ел, елга артка әйләнеп кайтсак, безнең әби-бабаларыбызга, әбиләребезгә 70-60 яшьлек әбиләребез шал озын чәчләрен тарап утыралар иде. Шул чәчләрен үреп утыралар иде. Ә бүген кара син аларга. Безнең безнең вакытта бу стрижканы стрижка под мальчишку дип әйтәләр иде. Чәчләрен кыска итеп кисеп, ирләргә охшап йөриләр. Ә инде ир кешеләргә кара, егетләргә кара. Бүген егетләрне кыздан аерып булмый. Тәннәренә ябышып беткән киемнәр киеп, мөселманнар мәчеткә кереп намаз укыйлар. Намаз укыганда артлары ачыла, э, башка җирләре ачыла, күренергә ярамаган җирләре ачыла. Хәтта ул шушы ирләрне йөрешләренә карасаң, тәннәренә карасаң, хатын-кыздан аерып булмый. Кырынып, бизәнеп, Ни мыегы юк, ни сакалы юк. Хәтерлисезме, без белән хәдис алдык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә делегация. Э, ялгышмасам, перс халкыннан. Делегация килә. Ягъни э, һәм аларның алар кырылып беткән тәннәре, иякләре чип-чиста кырынып беткән булалар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кешеләрне күргәч гаҗәпләнеп борыла, оялып читкә борыла. Хатын-кызлардан борылган шикелле читкә борыла. Мондый кешеләрне күргәчтән. Һәм әйтә, кем сезне болай иттереп сакалыгызны кырга, кем сезне шундый рәвешкә керергә әмер итте дип. Бу кешеләр әйтәләр, патшабыз диләр. Патшабыз диләр. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ә миңа Аллаһ, ә миңа минем патшам Аллаһ сакалымны үстерергә әмер итте ди. Сакалымны үстерергә әмер итте ди. Шуңа күрә бүген сакал кырып, э, мыек кырып йөргән кешеләр болар э, пәйгамбәребезнең сөннәтенә туры килми. Болар хатын-кызга ошаган, сабый балага ошаган. Чөнки безне э, шәригать, пәйгамбәребез сакалны үстерергә әмер итте. Сакалны үстерергә әмер итте. Һәм бу пәйгамбәребезнең сөннәте, һәм бу безнең динебез. Шуңа күрә хатын-кызларга охшарга тырыш, э, тырышкан ирләргә һәм инде ирләргә охшаган хатын-кызларга пәйгамбәребез ләгънәт кылды. Ә инде менә бу хәдистә без алдык, э, ир кешегә охшаган, охшарга тырышкан, ягъни ир кешегә охшаган хатын-кызлар җәннәткә кермәячәк.